Hayırlı gün dostlar. Dünyada hünərlər bir көп türlü. Hem her birisi özünçəlikli, kızıklı, hem mavıqtırğaç. Hazırki gündə bek cevaplı, ağır da, bek көп güç duruyturğan oqtuşular hünəri bilen yakındanıraq tanışı üçün liseyimizin yetekçisi Firdevs Əfənəviz qızı bilen əngəmə qurğa bulduk. Әйдәгез бергәләп yetekçimiz yanına uzayıq. İsəmsiz dostlar, İsəmsiz Firdevs Əfənəviz nənçə xəlləriniz? Allah'a şükür, rəhmət Aliyə. Әйдәгез sizinle başta tamaşaçılar bilen tanıştırıp gidik. Firdevs Əfənəviz qızı oqtuşu, liseyinin yetekçisi, депутат һәм төрле эшләр башкаручы бик тырыш шәхес. Әйдәгез әле иң беренче итеп сезнең укытучы һөнәре белән башлап җибәрик. Мин ничек укытучы һөнәренә килдем? Әйе, ничек сез укытучы булырга уйладыгыз, әле инде сезнең балачактан ук булган хыял иде? Бәлки мин балачактан ул турыда хыялланмаганмындыр, ләкин без үскәндә һөнәрләр дөньясы безнең өчен дип әйтик инде шундый тар шикелле иде. Безнең өчен иң беренче чиратта укытучы һөнәреннән башка һөнәр юк кем. Аннары табиб һөнәрен белә идек, һәм хисапчы һөнәрен, һәм инде без авыл җирлегендә үскәч калган колхозда эшләүче бүтән һөнәрләр таныш иде безгә. Ләкин без инде көн буена мәктәптә булгач, турыдан-туры укытучылар белән бәйле булгач, безнең өчен укытучы һөнәре иң якыны, иң кадерлесе иде. Шуңа күрә укуны тәмамлаганнан соң педагогик университетка китү дигән хыял, теләк дип әйтик инде беренче урында торды. Һәм без шул кадәр үзебезнең укытучыларыбызны хөрмәт итә идек, ярата идек. Бигрәк тә татар теле һәм әдәбияты укытучысы безнең өчен бик үрнәк иде. Бик яхшы белә идек татар телен, әдәбиятны, китап укырга ярата идек. Һәм менә Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты тарихы бүлегенә кергәннән соң мин инде чыннан да үземнең дөрес урында икәнемне аңладым. Чөнки бигрәк тә әдәбият дөньясына, тел дөньясына анда инде бик нык тирән кирип чумдык. Һәм безне инде әлбәттә педагогия институты көллиятеннән аермалы буларак укытучылар итеп кенә түгел, безне инде филологлар, фән белгечләре дип әйтергә була. Шушындый белгечлек алып чыктык без. Ләкин хезмәт юлын барыбер мәктәптән башларга туры килде. Чөнки без укыган вакытта, нәкъ менә 90нчы еллар, татар теленең күтәрелгән еллары, шул елларда безгә рус балаларына татар телен укыта башладылар. Һәм без 4нче сыйныфта укыганда инде Казанда, шәһәр мәктәпләрендә, зур классларда рус балаларына татар теле өйрәтә башладык. Бернинди дәреслекләр юк, бернинди кулланмалар юк. Балалар бер авыз сүз татарча белмиләр. Һәм менә без яшь кызлар, яшь студентлар шулар алдына кирип дәрес үткәрә башладык. Һәм менә безнең беренче чыныгу нәкъ менә шундый шартларда үтте. Һәм ул хәзер менә бүген искә төшереп утырам, уйлыйм ул вакытларны. Хәзерге белән чагыштырганда чыннан да без зур эш башкарганбыз икән дип уйлыйм. Чөнки күз алдына китерегез, 3нче курс студенты, 4нче курс студенты класс 2 төркемгә бүленә шәһәрдә. Татарча белгән балалар 5-6, алар төркемнәргә китәләр. 25 баланың 20-се, 19-ы урыслар, алар инде бүтән төркемгә безгә эләгәләр. Һәм беренчедән дисциплинаны тотарга кирәк, балаларны тыңлатырга кирәк. Аның өчен дәрес кызыклы булырга тиеш. Икенчедән ул дәресне әзерләргә кирәк, әле без бит укыйбыз да. Өченчедән бер нәрсә дә юк әзерләргә. Без беренче сменада балаларга дәрес бирәбез, дәрестән соң кайтып укыйбыз һәм менә шушы укыган вакытта киләсе дәресне ничек корабыз, ничек үткәрергә була, шушы турыда үзебезнең университеттагы укытучылар белән дәрес алып бара идек, киңәшә идек. Флора ханым, Софиуллиналар белән. Һәм менә алар безнең беренче укытучыларыбыз булды. Беренче чыныгуны менә нәкъ менә шушы елларда алдык укытучы буларак. Аннары инде укып бетергәннән соң шулай ук Казанда эшләвемне дәвам иттем. Шулай ук рус мәктәбендә, шулай ук рус балалары белән. Монда инде бераз гына кулланмалар барлыкка килде, безгә ярдәмлекләр булды. Һәм монда укыту бераз гына җиңелләште дип әйтергә була. Аннары Чаллыга кайтканнан соң шулай ук укыту эше бөтенләй икенче юнәлешкә китеп китте. Мин педагогия көллиятендә укыта башладым. Һәм монда инде мәктәп укучылары түгел, монда студентлар. Шулай ук миннән берничә генә яшькә кичкенәрәк дип әйтергә кирәк. Кызлар, күпчелек кызлар иде, егетләр дә бар иде. Монда мәктәп укытучысы буларак түгел, киресенчә Казан дәүләт университетында белем алган филолог буларак минем белемнәремне кулланырга туры килде. Мин монда фонетика бүлеген укыттым, аннары соң синтаксис бүлеген укыттым.
һәм менә шулай итеп студентлар белән эшләргә туры килде. Монысы инде бөтенләй икенче һөнәр, монда укытучы гына түгел, монда көллият педагогы буларак укыту эше булды. Яңадан педагогия көллиятеннән соң мин бүтән сферага күчтем. Шул елларда «Фән һәм мәктәп» дигән журнал ачылды. Бу яңа журнал иде, ләкин ул мәктәп тормышын яктырта торган, укытучылар тормышын яктырта торган, тормышын гына түгел, аларның хезмәтен, нәкъ менә методика өлкәсендәге, фән өлкәсендәге хезмәтләрне бастыра торган укытучыларга кулланмайды ул. Һәм менә бу журналга мине бүлек мөхәррир итеп чакырдылар, һәм мин бик теләп ризалаштым. Ни өчен дигәндә, нәкъ менә үземнең әз генә булса да тәҗрибәмне шушы юнәлештә дә кулланып карыйсым килде. Язу өлкәсендә, әйберләрне редакцияләү өлкәсендә үзем булдыра алырмынмы, юкмы дип. Һәм мин анда бик әйбәт кенә эшләп киттем. Ул вакытта инде без бөтен мәктәпләр белән элемтәдә идек. Алдынгы укытучылар үзләренең язмаларын алып киләләр иде, бездә басылалар иде журналда. Һәм без ул мәкаләләрне, аларның язмаларын, дәрес эшкәртмәләрен тикшереп, карап, шушылай журналга бирә идек. Һәм ул вакытта укытучылар бу журналны бик яратып көтеп алалар иде һәм кулланалар иде. Шушы журналда эшләгән вакытта мәгариф идарәсе белән тыгыз элемтәдә эшләдек. Һәм шулай ук тәкъдим булды, мәгариф идарәсендә милли белем һәм тәрбия бүлегенә белгеч итеп чакырдылар. Һәм мин шулай ук ризалаштым. Чөнки инде азмы күпме журналда эшләгәндә шәһәр тормышы белән кайный башлаган идек. Һәм инде үземне милләтебезнең үсешенә, татар теленең үсешенә тагын да зуррак өлешемне кертә алам дип уйладым, аңладым. Һәм инде менә мин 10 елдан артык мәгариф идарәсендә милли белем һәм тәрбия бүлегендә баш белгеч булып эшләдем. Ул вакытларда шулай ук безнең татар теленең, татар әдәбиятының күтәрелеш чоры дип әйтергә була. Бик күп татар телендә программалар тормышка ашырдык без, мәктәпләр арасында, укучылар арасында бәйгеләр үткәрдек татар телендә. Аларның күбесе хәзер дә дәвам итә, безнең башлангычлар дип әйтергә кирәк. Һәм бик нәтиҗәле эш алып бардык. Татар теле укытучылары белән семинарлар оештырдык, конференциялар оештырдык. Бөтен шәһәр күләмендә менә бу татар теле укытучыларының ниндидер бер матур, нәтиҗәле хәрәкәте барлыкка килде ул вакытта. Шул вакытта безнең шәһәрдә институт эшләп килде укытучыларның белемен күтәрү институты. Биредә укытучылар үзләренең белемнәрен күтәрәләр иде. Һәм параллель рәвештә дип әйтергә кирәк, бер үк вакытта мин анда үзебезнең шәһәр укытучыларына синтаксис укыттым, курс бардым. Һәм шуңа күрә безнең инде укытучылар белән мөнәсәбәт шул вакытта бик тыгыз булды. Һәм бүгенге көндә дә без ул укытучылар белән аралашуны дәвам итәбез. Татар теле һәм әдәбияты укытучылары белән. Ә менә укытучы һөнәре булмаса, кем булыр идегез? Укытучы һөнәре булмаса, бәлки журналист булыр идем дип уйлыйм. Мөгаен бүтән һөнәрне күз алдына китерә алмыйм, берсен әйткәндә. Ә менә хәзер сез лицей җитәкчесе, менә шул дәрәҗәгә ничек күтәрелдегез? Менә мәгариф идарәсендә эшләгән вакытта безнең данлыклы икенче гимназия бар иде инде, бөтен шәһәргә билгеле гимназия. Аның белән бик күп еллар Дания Шамиловна идарә итте. Һәм инде ул өлкән яшьтә, ул инде пенсия яшенә җитте. Һәм Рамил Марванович Хәлимов мине чакырып, шушы гимназияне җитәкләргә тәкъдим итте. Беренчедән, дөресен генә әйткәндә, мин бик куркып калдым. Чөнки минем максатым юк иде, ничектер мәктәп җитәкчесе булу, мәктәп белән идарә итү. Ул турыда уйлаганым юк иде бердә. Ләкин без Рамил Марванович белән 10 елдан артык бер өлкәдә дип әйтергә кирәк, аның кул астында эшләдем. Мин аны бик хөрмәт итәм, җитәкче кеше буларак. Шуңа күрә мин аңа берничек тә юк дия алмыйдым. Һәм менә шулай итеп, икенче гимназияга җитәкче итеп билгеләп куйдылар. Икенче гимназия бик үзенчәлекле уку йорты, чын татар уку йорты. Һәм бу гимназиядә эшләр өчен гади укытучы гына, гади җитәкче генә дә булу җитми дип уйлыйм мин. Монда чын мәгънәсендә үзеңнең милләтеңне яратырга, үзеңнең туган теленне яратырга һәм шушы өлкәдә эшне оештырырга әзер булу кирәк иде. Һәм менә 10 ел дәврендә милли белем һәм тәрбия бүлегендә эшләү тәҗрибәсе миңа гимназиядә җитәкче булып эшләргә бик нык ярдәм итте. Чөнки мин
тормышны, шәһәрдәге милли тормышны инде күреп, тоеп белә идем. Һәм менә гимназиядә шушы юнәлештә без эшне башлап җибәрдек. Мин анда 8 ел эшләдем җитәкче булып. Һәм гимназиядә без бик матур проектларны тормышка ашырдык, башлап җибәрдек. Һәм шунысы куанычлы, алар бүген дә бик матур итеп дәвам итәләр. Ярар. Ә менә сез җитәкчелек ролен алгач, курку хисе тудымы сездә? Әлбәттә, курку, борчылу хисе туды. Чөнки җитәкче булу, ничек дип әйтергә кирәк, беренче карашка гына җиңел кебек. Кемнәр өчендер җитәкче булу, ул бәлки матур кабинет, бәлки креслолар, урындыклар һәм кемнәр беләндер идарә итү, кемнәргәдер эш кушу, кемнәрдәндер өстен булу кебек тоела торгандыр. Ләкин җитәкче кешенең беренче сыйфаты дип әйтергә кирәк, җитәкче кеше өчен беренче төп сыйфат ул кешеләр белән аралаша белү. Һәм кешеләрне аңлый белү, кешеләргә таяна белү, кешеләргә ышана белү. Һәм менә минем куркуым ничек җиңелде, гимназиядә шундый коллектив, алар бик җылы кабул иттеләр. Миңа эшләп килеп китәргә ярдәм иттеләр. Һәм менә алардан килгән җылылыкны, алардан килгән ярдәмне тою миңа менә бу курку хисен җиңәргә ярдәм итте. Синең янәшәңдә синең фикереңне бүлешә торган, сиңа ярдәм итәргә әзер торган кешеләр булганда, менә андый куркулар ничектер юкка чыга икән. Шуңа күрә миңа менә ул яктан бик бәхетле булдым дип әйтергә кирәк. Ярар. Менә сезнең ничек укытучы, җитәкче булганыгыз белән танышып киттек. Хәзер инде лицейгә күчик. Лицейда башлангыч сыйныфларны ачу булачакмы? Бу сорау белән бик еш мөрәҗәгать итәләр миңа. Лицей беренчедән ул үзенең исеме белән, үзенең эчтәлеге белән дип әйтик. Беренчедән ул техник юнәлешне күз алдында тота торган уку йорты. Һәм ачылган вакытында ук, һәм инде ул 5-11 сыйныфларга йөз тоткан уку йорты. Шуңа күрә, менә әгәр дә без башлангыч сыйныфларны ачабыз икән, лицей ничектер лицей булудан туктар кебек. Бу мин фикерләшкән кайбер кешеләрнең фикере, безнең лицейда укып чыккан укучыларның фикере һәм безнең лицей белән якыннан таныш булган кешеләрнең фикере. Һәм мин ни дәрәҗәдәдер өлешчә бу фикер белән дә килешәм. Икенче яктан караганда, башлангыч сыйныфларны ачыр өчен аларга махсус шартлар кирәк. Безнең бина бик зур күренсә дә, үзегез беләсез, бездә класс кабинетлары бик күп түгел. Алар өчен аерым этаж яки блок кирәк. Аларның уен бүлмәләре, аларның уйнар өчен коридорлар, санпин таләпләренә туры килә торган шартлар булу мөһим. Шулай ашханә безнең башлангыч сыйныфларга исәпләнмәгән. Менә ул әйберләрне дә уйлаганнан соң, төрле якларын уйлап үлчәп караганнан соң, бүгенге көндә әлегә лицейда башлангыч сыйныфлар ачу мөмкинлеге юк. Лицей 5-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка укыта торган уку йорты булып әлегә яшәвен дәвам итәчәк. Лицейда тагын дипломнар, 10 елдан ничек күрәсез безнең лицейны? Лицейны 10 елдан мин бик алдынгы, танылган һәм күп кешеләр белә торган лицей дип күрәм. Чөнки моның өчен безнең бөтен мөмкинлекләр дә бар. Лицей ачылган вакытыннан ук ул бик матур традицияләр барлыкка китергән үзендә. Һәм менә бу традицияләр хәзер заман таләпләре белән яңаралар. Аларны яңартырга, аларга яңаларны өстәргә кирәк. Һәм менә шушы юнәлештә эшләгән вакытта безнең лицейга килергә теләүчеләр бик күп булачак. Конкурс нигезендә генә безнең лицейга керә алачаклар. Һәм әлбәттә инде бу балалар лицей өчен бик яхшы нәтиҗәләр күрсәтәчәкләр. Әгәр дә менә шушындай нәтиҗәле уку процессын оештырсак, безнең лицейны еракларда таныячаклар. Тәрбия процессы безнең инде тәрбия эше һәр вакытта да тиешле дәрәҗәдә дип уйлыйм мин. Чөнки бу без традицияләргә таянып эшне алып барабыз. Һәм бигрәк тә инде татар белем йорты буларак, татар лицейы буларак, киләчәктә лицей әле үзен күрсәтер дип уйлыйм. Безнең максатыбыз нәкъ менә шул. Без татар лицейы буларак, Гали Акыш варислары буларак үсәргә, күренергә һәм дөньяга танылырга тиеш. 10 елдан соң без бу максатка ирешербез дип уйлыйм. Өметләнәм. Ә сезнең үзегезнең иң зур хыялыгыз нинди? Иң зур хыялым да бәлки шулдыр. Әлбәттә, хатын-кыз беренче чиратта эш турында уйларга тиеш түгел, беренче чиратта гаилә булырга тиеш. Гомумән,
нинди генә урында эшләсә дә, кем генә булып эшләсә дә, шуңа күрә дә минем иң беренче хыялым, әлбәттә, оныклар сөю. Хатын-кыз буларак бәхетле әби булу минем иң зур хыялым шул. Ә инде җитәкче буларак әйткәнемчә, менә бәлки 10 еллыкта булмас ул, бәлки тиз арада тормышка ашырырбыз бу хыялны. Лицей ил күләмендә, дөнья күләмендә танылган татар лицее буларак күрәсе килә лицейны. Рәхмәт. Һәм азакта безнең блиц опрос, кыскача гына җавап бирергә кирәк. Укытучы булганыгызга үкенмисезме? Юк, Лицей директоры әллә берәр компания директоры булырга? лицей директоры. Тыныч тормыш яки актив тормыш? Актив тормыш. Булачак укытучыларга нәрсә әйтер идегез? Булачак укытучыларга һөнәрне яратырга киңәш итәр идем. Әгәр дә һөнәреңне яратасың икән, димәк син балаларны яратасың дигән сүз. Әгәр дә син балаларны яратасың икән, димәк син нәтиҗәле эшләячәксең. Нәтиҗәле эшли торган укытучыны әти-әниләр дә, балалар да, җитәкчеләр дә һәм хезмәттәшләр дә ярата. Шуңа күрә һәр яктан уңышлы булыр өчен беренче чиратта үз һөнәреңне һәм балаларны яратырга кирәк. Рәхмәт, бик зур итеп.